Это мастер-класс по музыкальной... Бу музыка ритмлы хәрәкәтләр буенча мастер-класс. Алар мәктәптә музыка дәресләрендә бик кирәк. Балаларга кызык булсын өчен. Карл Орф системасының элементларын эшемдә кулланам. Эта система мне очень понравилась. Бу система миңа бик ошады. Балалар да үз итәр дип уйлыйм. Интонация, ритм юнәлешен үстерә. Иң мөһиме практика, эштә куллану. Сәнгать һәм музыка укытучыларының квалификацияларын арттыру курсларын тыңлаучылар өчен дәресләр, мастер-класс һәм сыйныф сәгатьләре әзерләнгәннәр иде. Чтобы прыгать, кувыркаться, петь, дружить, смеяться, чтобы растись и развиваться, и при этом не болеть. Шулай ук Питрәш мәктәпләре педагоглары үз коллегалары белән грантлар алу буенча тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Сейчас несколько лет подряд... Берничә ел дәвамында республика укытучыларга грантлар тарафында ярдәм күрсәтә. 2018 елда районның 30 педагогы грант алырга документлар тапшырды. 30-ы да алуга иреште. Бүген республикадан килгән коллегаларыбыз белән бу юнәлештәге тәҗрибәбез белән уртаклашачакбыз. Әлеге чараны үткәрүдә район мәгариф бүлегенә Казан шәһәренең социаль-гуманитар белем үзәге дә ярдәм күрсәтте.